Кинәт давыл күтәрелде. Урман ягыннан кара болытлар чыгып, күкне утлы шыбыркы белән кайный-кайный, күк күкрәп, яңгыр сибәләй башлады. Сабир ага тиз генә атына атланды да көтүлектән авылга таба чапты. Ата күңеле нидер сизенде. Ул атына шыбыркысы белән ешрак суккалады. Кайтып җитүгә, капка шыгына басып, озак елаудан күзләре шешенгән Разиясыннан «Киттеме дип сорады. 2 сәгать узды инде, диде хатыны йыламсырап. Эх, соңладым, күп җитә алмам инде, диде Сабир үзгәләнеп. Сабир сугыштан яраланып кайтты. Күрше авылдан ярәшеп Разия белән яши башлагач, беренче булып кыз балалары дөньяга килде. Бер артлы 5 бала, 3 малай һәм 2 кыз тудылар. 6нчы балалары яшь ярым чагында икмәк тәмендә татымаган килеш гүр иясе булды. Беренче кызларына Соня дип исем куштылар. Сугыш еллары ачлы-туклы тормыш булса да, балаларын ач ялангач итми үстерергә тырыштылар. Соня төскә биткә бик шибәр, эш сөючән булып үсте. Бик тәмамлы тавышы белән авыл сәхнәсендә сабан туйларда җырлап, авылдашларын таң калдыра иде. 7нче сыйныфтан соң фермада сыер савучы булып эшли башлады. Хезмәт хакы бик түбән, эше дә авыр. Узган җәйдә клубка чыккач, Казанга мал куарга эшчеләр алалар икән дип ишетеп кайтты. Ул заманнарда малларны бер көтү итеп туплап, җәяүләп Казанга ит комбинатына кадәр алып бару бар иде. Соня һәм авылдан тагын бер кыз, 2 егет ялланып, шактый гына акча эшләп кайттылар. Ул баруда җитәкчеләре эшәргә яратса да, кызларны үз балалары кебек беркемнән дә кыерсыттырмады. Соня үзенә ефәк шәл сатып алды. Хава төсле зәңгәр төскә ак йолдызлар сибелгән штапель материалдан күлмәк тектерде. Әти-әнисенә, сеңлесенә һәм энеләренә бүләкләр алып кайтты. Гаилә казнасына да шактый гына керем булды. Ул 2нче тапкыр барырга җыенганын әйткәч, әтисе каршы килде. Әнисе дә бик үртәлде, әмма Соня үз сүзен итте. Әти, әни, 17 яшем белән барам бит инде. Былтыр да күпме акча эшләдем, диде. Ата күңеле нидер сизгәндәй ризалыгын бирмәде. Соня барыбер үзенекен итте. Ул елны көтүлекнең башлыгы бик шикле күренгәч, авылның 2 кызы кире кайтып киттеләр. Соня белән Ильяс калырга булдылар. Җәй эссе, малларны көн кызуында су якын булган агач ышыгында туплап торалар да, көн сүрелә башлагач кузгалып китәләр. Туктаган араларда Соня бик тәмле итеп аш пешерә. Зәңгәр күзле, бит алмалары кызарып торган, алтын сыман саргылт чәчләре маңгай өстенә дулкынланып төшкән зифа буйлы Соняга көтү башлыгының да күзе төште. Күзләрен майландырып кызга күз кашып карады, әмма үзенә карата алмагач, юкка да бәйләнә башлады. Шулай бер көнне 2нче көтүлектән 2 ир-ат килде. Сыерлары югалган икән, шуларны эзлиләр булып чыкты. Көтү башлыгы Соняга алар өчен аш әзерләргә кушты. Ир-егетләрнең берсе ипле, юаш күренә, ә озын буйлысы коңгыр чәчләрен бармаклары белән сыпырып алган арада кызга күз салды. Соня киткән якка карап, «Бу каян чыккан чибәр кыз, шәп бит, диде. Көтү башлыгы: «Әйе, тик теш үтәрлек түгел, мин кылларын тарткалап караган идем, булмады», диде көрсенүле елмайып. Шушы кечкенә сандугачны да тота алмадыңмы? Үземнеке итмәсәм, исемем Рәсил булмасын, дип мыскыллап көлде кызмаша килгән ир. Аракы эчүдәнме, ирнең мыскыллап көлүеннәнме, көтү башлыгының йөзендә кызыл топлар кабарып чыкты. Ул читтә басып торган Соняга таба карап: «Мин аны елгага суга җибәрәм, ә син үзең ни дилесең, шуны эшлә»,
диде һәм Соняны чакырып. Бар, су савытларын тутырып куй, кая чиләкләрең, дип акырды. Соня чиләкләрен алып су буена юнәлде. Ярдан төшеп чиләкләренә су алуга, теге озын буйлы ир-ат аның кулларыннан тотып алды. Кыз кычкырырга да өлгермәде. Аның авызын көчле кул каплады. Күпме генә бергәләнсә дә, тыпырчынса да, ул мәче тырнагындагы кошчык сыман иде. Ышкынырга көче җитмәде. Бу мәсхәрәләүдән хәлсезләнде, тәне авыртудан кыз аңын югалтты. Ир, айнып, ярамаган эш эшләгәнен сизенеп, Соняның йыртылган күлмәк изүләрен каплап, умырылган эчке киемнәрен төреп, елгага ыргытты. Кызның яшьле кан сауган күзләре әкрен генә ачылганын күреп, "Мине синең матурлыгың, гүзәллегең акылдан яздырды. Сиңа бер күрүдә күзем төште, гафу ит", дип юмалап кочагына алырга теләде. Соня исә тешләрен кысып көчкә, "Мин кеше күзенә, әти-әниемә ничек күреним хәзер? Муеныма таш бәйләдә, суга ташла. Минем яшисем килми. Зинһар өчен яшисем килми", дип үксеп елады. Аягына басып торырлык көче булмаганлыктан, куллары белән күкрәген каплаган хәлдә җиргә ягылды. Рәсил аны күтәреп елгага алып керде. Яшәү теләге сүнгән кызның хәлсез гәүдәсен елгага ыргытмады. Уйланып торганнан соң, юындырып, ярга алып чыгып, көтүлеккә алып китте. Кызны көтү башлыгының ат арбасына салганнан соң, ни булганын аңламыйча сораулы карашларга, "Сез бер ни дә күрмәдегез, белмәдегез", дип аларны кисәтеп куйды. Күпмедер вакыт узгач, Соня яткан арба янына килеп, "Эзләгән ярымны таптым, мин сиңа өйләнәм, тик бу хәлләрне беркемгә дә сөйләмә", дип хәйләле караш белән елмаеп китеп барды. Җәйнең эссе көне, яңгырдан соң көнне бигрәк кыздыра. Соня капканы сак кына ачып кергәндә, әнисе кер юа иде. Аны күрүгә, "Бәй, кызым, нишләп әле иртә кайттың? Әллә бик тиз барып та җиттегезме?" дип сорады, аптырашка калып. "Башым авыртты, әни, эссегә түзә алмадым", дип елап җибәрде кыз. Ана күңеле нидер сизенде, әмма сабый гына бит әле, бу кызуда кыз балага озын юлларда җәяү йөрү авыр булгандыр, дип үзен юатты. Колхозда урак өсте эшче куллар җитешмәй. Соняны комбайнга салам төшерүче итеп эшкә алдылар. Августның бер иртәсендә Соня эшкә киткәндә күршеләре Сауя каршысына килеп чыкты. Аның белән исәнләште дә эшенә ашыкты. Сауя абына сөртенә Разияларның өйләренә керде. Күршесенең үзе генә икәнлеген күргәч, "Әйдәле күршекәйем, сиңа бик мөһим сүзем бар", дип түкми-чәчми Рәсилдән ишеткәннәрен сөйләп бирде. Бу хәбәрдән Разияның аяк астында җир убылгандай булды. Агарып калды. Алма кебек күз карасыдай саклап үстергән баласын шул хәшәрәт көчләсен инде. Ул күз яшьләренә буылып елады. Сәвия карчык аны көчкә тынычландырды. Рәсил малларын тапшыргач, үз авылына кайтырга дип җыенды. Соня аның күз алдыннан китмәде. Бу баланың яше миңа төшәр дип, аны эзләп китте. Күптәнге танышы Сәвия карчык янына кирип, Соня турында барын да белеште. "Әти, әнисе нинди кешеләр? Гаепләп төрмәгә утыртырга йөрмиләрме?" дип сораштырды. Сәвия карчык күршеләрнең әйбәт, авылда ихтирамлы кешеләр булуларын турында әйтте. "Баланы харап иткәнсең, кирип яхшылап сөйләш, гафу үтен, өйләнәм диген, бәлки риза булырлар", диде. Рәсилнең Соняларга кирергә батырчылыгы җитмәде. "Башта белеп чыгыгыз әле, аннан кич мин үзем кирермен", диде. Рәсил үз-үзенә: "Җитәр инде, күп уйнадым. Бу юлы котылсам, соңгысы булыр", диде.
Сония аның 6-нчы хатыны булачак иде. Разия ире өйдә булмагач, ни әйтергә дә белмичә, Сабир кайткач керсен, дип Сауия карчыкны озатты. Сабир кайткач балалар ишетмәсен дип, мал өенә кереп, Разия иренә барын да сөйләп бирде. Сабирга бу хәбәрне ишеткәч, аяз көнне яшен суккандай булды. Ул, шул чакта артыннан куып җитеп, борып алып кайткан булсам, баланы хараплар иткән, саклый алмадык анасы, диде. Сугыш ачысы, аннан соңгы юлларны фашистларны каргады. Курск янындагы каты бәрелешләрдә яраланып, кар өстендә яткан вакыттагы авыртуга караганда, бу авырту авыррак тоелды ата кешегә. Аның күзләреннән бер туктасыз яшьләр акты. Рәсилне буып, изеп ташлыйсы килде. Хатыны Разия: "Сабыр бул, Сабир, хәзер эш узган инде. Соня риза булса, кияүгә бирергә ризалашабызмы әллә? Бу бит оят, бөтен авыл бездән көләр", диде. Кеше кызларын басуга Соняны алып кайтырга җибәрделәр. Бер абый килгән, сине кияүгә сорый, кайтырга куштылар, дип әйткәч, Соня бодай камылларын кулында йомарлый-йомарлый, йөз түбән җиргә капланып, үксеп елады. Аннан сеңлесен кочаклап: "Бар, әтиләргә әйт, мин кайтырмын", диде. Соня яшьлек чәчәге бөреләнеп тә җитмәгән вакытта, яратмаган 5 хатын айырган кешегә кияүгә чыгарга мәҗбүр булуыннан бик гырләнде, кимсенде. Армия сафларында хезмәт итүче яраткан егете Марсның: "Мине көт, Соня, без бергә булырбыз", дигән сүзләрен исенә төшереп, кара җирне тырный-тырный елады. Соняны бер атнадан никах укытып, Рәсилләр авылына озаттылар. Ул килен булып төшүгә 1 ай вакыт узып китте. Саф яшьлеген вакытсыз үзгән, яратмаган кешегә ияләшү, аның белән бер ястыкта йоклау бигрәк тә авыр булды. Кич якынлаша башласа, Соня үзен үзе кая куярга белмичә, юк эшен бар итеп, ишек алдында йөрде, яшиләкләрен алып, чишмәгә суга китте. Чишмә буена килгәч, авылын сагынып, үзләренең чишмә буйларындагы чәчәкләрне, карлыган бакчасын, Марс белән таңга кадәр сандугачлар сайравын тыңлап утырган иң татлы, бәхетле мизгелләрне хәтереннән үткәрде. Йылы-йылы чиләкләренә су алада, ашыкмый гына өенә кайта. Аңа бу авылның чишмәсе дә, табигаты да шит, Рәсилнең үзе кебек шыксыз тоелды. Соняның шулай еш чишмәгә суга китеп, озак кайтмый торуы Рәсилнең ачуын кабартты. Кушылып яши башлагач, Рәсил: "Соня, мин сине яратам. Үзеңә охшаган матур-матур балалар бүләк итәрсең миңа. Бәхетле яшәрбез", дип юмаласа да, соңга таба көнләшә башлады. "Чишмә буенда сине кем көтә? Анда кем белән очрашасың?" дип тавыш чыгарды, хәтта кул күтәрүгә кадәр барып җитте. Көз салкын, яңгырлы иде. Әбиләр чуагы да 1-2 көннән артык булмады. Соняның җаны җылынып та өлгермәде. Кар төшеп, кыш килде. Аның йөрәге сызлады, шыксыз күңелсез көннәр башланды. Ничек тә Рәсилдән китәсе килде. Әллә хатынының бу уен сизенеп, Рәсил эш белән чыгып киткәндә дә, Соняның өстеннән ишекне бикләп китә башлады. Яңа ел бәйрәме якынлашты. Соняләрне әтиләре кунакка чакырдылар. Бу чакыру Соня өчен зур куаныч булды. Авылын, әти-әнисен, сеңлесен, энеләрен бик сагынган иде ул. Ат белән кышкы юлдан барганда, очрашу мизгеле якынлашуын шатланып, яратып җырлаган яшь наратлар көен шыңшып барды. Рәсил аңа: "Баргач күп зарланма, бар да әйбәт диярсең, мин сине башка җәберләмәм", дигән булып,
атка ачуланып сукты. Соня аның сүзләрен ишетмәде. Уйлары белән туган авылында иде инде ул. Бәлки Марста кайткандыр дип уйлады. Бу уйлар аңа оят булып тоелса да, ул Марсны әле һаман ярата иде. Йөрәгендәге аңа карата булган хисләре, ирексездән тапталган мөхәббәте, сөю тойгылары бәгырь түреннән саркып чыкты. Күзләре яшьләнде. Ул Расил күргәнчә, әллә пешән чүбе керде инде дигән булып, яшьле күзләрен сөртте. Кунаклар шактый күп җыелган иде. Әнисенең тукмачлы тәмле аш исе Соняның борынын кытыклады. Әти-әнисе белән күрешеп, исәнлек-саулык алышканнан соң, сеңлесе аның янына килеп, саклык белән генә: "Апа, Марс абый армиядан хезмәт итеп кайтты. Безгә дә килде. Сине сорашты. Әни белән нәрсә сөйләшкәннәрен ишетмәдем. Бик күңелсез генә кайтып китте", дип апасын кочаклады. Соня тәненә ут йөгерүдән кинәт югалып калды. "Үзгәргәнмесең?" дип кенә сорый куйды. Әле мөхәббәтнең ни икәнен аңлап бетермәгән сеңлесенең җавабы "Матур, таза" дип әйтүдән узмады. Расил кунакта үзен әдәпле кияү, ихтирамлы, тәмле телле ир ролендә тотты. Сабир ага сүз аралаш: "Тату, матур яшәгез, балалар. Кияү кызымны кыерсытма, караганы", дигәч, Расил кызарынып: "Юк, бабай, без Аллага шөкер матур яшибез", диде. Аннан: "Минем сүзне кабатла", дигәндәй Соняга таба борылды. Соня әнисенә зарланса да, әнисе: "Кызым, тормыш булгач төрле чаклар була. Савыт-саба шылтырамый тормый. Сабыр булырга тырыш. Үзең беләсең бит, әтиең белән без дә гел сөйшеп кенә тормыйбыз. Тик кул күтәреп сукмасын, кызым", диде. Соня ул чакларда Расилнең аңа кул күтәрүе турында әнисенә сөйләмәгән иде әле. Шулай язмышына буйсынып яши бирде Соня. Ир белән хатын арасында мөхәббәт учагы кабынмады, янмады. Соня гаиләдәге бөтен эшне җиренә җиткереп башкарды. Арадагы бу салкынлыгын вакыт эритер кебек тоелды аңа. Бәлки ияләшермен, ирдән аерылган хатынны Марс та гафу итмәс. Күпме гаиләләрдә хатыннар шулай парлы ялгыз булып гомер кичерәләр, балалар үстерәләр, дип үз-үзен юатты. Арада саф мөхәббәт булмагач, аларның җимеше балалары да булмады. Расил юкка көнләшеп Соняны рәнҗетүен дәвам итте. Марс армиядан кайткан көннән үк Соняның әнисе белән очрашты. Разия яшереп тормады. Барысында Марска сөйләде. Марс тыңлаганнан соң: "Ник ризалаштыгыз? Мин бит Соняны чын йөрәгем белән яратам. Аннан башка яшәүне күз алдына да китерә алмыйм", дип ирексездән атылып чыккан күз яшьләрен сөртте. Разия аңа: "Соң инде, аны эзләмә, тормышын бозма, Аллаһ хакы өчен", дип үтенде. Ничек кенә авыр булса да, Марс Соня белән очрашмаска сүз бирде. Кыш язга ушты. Марс башка кызларга күз салмады. Соняны көтүп яшәде. Ул еш кына аны күрәсе килеп, авылына барырга ашкынды. Әмма Соняның әнисенә биргән вәгъдәсен бозмады. Бер көнне Расил кармакларын күтәреп балыкка барырга җыенды. Аның үз-үзен тотышы Соняга сәер тоелды. Ел буе хатынына җылы сүз әйтмәгән ир: "Соня, мин сине бәхетсез иттем. Кырыслыгым да җитәрлек. Әгәр булдыра алсаң, мине гафу ит", диде. Соняның көтелмәгән бу сүзләрдән күзләренә яшь тыгылды. Ул Расилнең күзләренә карады һәм алдан әзерләп төйнәп куйган ашамлыкларны кулына тоттырды. Расил үзе тирән, үзе киң елга өстенә су чыкканлыгын күрсә дә, әкрен генә алга табатлады. Елга уртасында боз чатырдауга ул туктап катып калды. Артка атларга да, алга барырга да белмәде. Бу мизгелдә аның башыннан бала чагы, тормышында булган шатлыклары, кылган гынах гамәлләре узып китте.
кинәт кенә аяк астында боз ярылды һәм коточкыч зур ярык барлыкка килде. Рәсил бүтән гәүдәсе белән су астына төшеп китте. Рәсилнең үле гәүдәсен районнан килгән су астында эшләүчеләр эзләп таптылар. Мәйтне җирләгәннән соң Соня авылларына кайтып, фермага сыер савучы булып эшкә керде. Ул Марсның өйләнмәгәнен белсә дә, үзен гаепле санап, аның күзенә күренмәскә тырышты. Ә күңеле гел очрашуны теләде. Шулай бер көнне Марсның урамнан килүен күреп әнисе: «Кызым, мин синең алда гаепле. Марс армиядан кайткач та безгә килгән иде. Мин синең ул кадәр җәберләнеп яшәвеңне белмәгән идем бит. Марстан арагызга кермәвен үтендем. Ходай сезгә мөмкинлек бирде. Аңлашыгыз, сөйләшегез», дип елап җибәрде. Соня да әнисенең иңенә башын куеп елады. Кыйыр-кыймас кына ишектән кергән Марсны күреп, Соня бүтән гәүдәсе белән әнисенә сыенды. Марс исә Соняның бу халәттә калуында үзен гаепле тоеп, беренче булып сүз башлады. «Исәнме, Соня? Әйдә чишмәгә, су буена төшәбез», диде ул. Аның тәкъдименә Соня каршы килмәде. Әнисе дә аңа елмайган хәлдә ымлады. Алар нәкъ элеккечә кулга-кул тотынышып, чишмә буена төштеләр, сөйләштеләр, аңлаштылар. Соняның сызланулары, йөрәген тырмап торган хурланулары юкка чыкты. «Янәшәмдә син булганда, мин бик бәхетле, миңа рәхәт», дип Марс Соняны кочып үпте. Газап михнәтләремә дә карамыйча, сабырлыгым, мөхәббәтемнең көчлелеге мине синең белән кабат очраштырды. Миңа да синең белән рәхәт, диде Соня. Ике бәхете ташыган йөрәкнең «Без бәхетле, дөнья матур, яшисе килә» дип кычкырасы килде. Авыр сынауларны үткән бу парның кавышуына сөенгәндәй шелтер-шелтер чишмә аккан тавыш ишетелде. Әкрен генә көлемсерәп кояш байды. Авыл ягыннан кемнеңдер моңлы, дәртле итеп гармон уйнаганы ишетелде. Өйләрдә утлар кабынды.